Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Бүгінгі вағызымызда Аллаһ Тағалаға қарата адам балаларының, кішілерінің хақы турында, борышлары турында сөйлешербіз. Һәм Аллаһ Тағаланың инде шулай бізге қарата нинди бурычы бар, шуны біліп кетербіз. Инде бұл хадис біздің инде Бухари һәм Муслим җыентығында килә. Муаз ибн Джабал исемле сахабаны риваят кылына. Инде башта хадисен укып китербез, аннары инде һәрбер сүзгә туктап, инде аннан чыккан файдаларын инде аңлатып китербез. Инде Муаз ибн Джабал радиллаһу анһу قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار ди. Бер вакытта Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям белән инде бергә ди ишәк өстендә идек инде. فقال لي һәм миңа әйтте ди: يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد؟ Син беләсеңме ди, кулларына карата Аллаһ Тәгаләнең инде нинди бурычы бар ди. Үзенә инде нинди бурыч алды ди Аллаһ Тәгалә үзләренең кулына карата, ягъни безгә адәм балаларына, кешеләргә карата инде. Һәм шулай ук беләсеңме ди, وما حق العباد على الله. Шулай ук кулларның ди Аллаһ Тәгаләгә карата нинди бурычлары, нинди хаклары бар ди. Культу һәм мин әйттем ди, Аллаһ ва расулуху а'лам ди. Аллаһ һәм аның илчесе ди белүчерәк ди. Ягъни белмим дип әйтә инде. Кала һәм Пәйгамбер үзе әйткән, хаккуллаһ алал айбад. Кулларының ди Аллаһ Тәгаләгә карата бурычы ди, ан я'будуху ва ла юшрику бихи шай'ан ди. Аллаһка ди бер үзенә генә табыну, гыйбадат кылу һәм бер кемне дә инде аңа тиңдәш кылмау ди. Ва хаккул айбад ала Аллаһ, һәм инде кулларының Аллаһ Тәгалә карата хакы ди, ан ла ю'аззиб ман ла юшрик бихи шай'ан ди. Аллаһ Тәгалә ди, кем Аллаһка Тәгалә тиңдәшлек кылмый икән ди, ул аны газапламау ди инде. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзенә шундый хак, шундый бурыч алган, әгәр дә куллары аңа тиңдәшлек кылмый икән, ул аларны газапламый. Үз өстенә инде Аллаһ Тәгалә шундый бурыч алган инде, кулларына карата инде. Культу афала убаширун нас, һәм әйттем ди, шатландырыйммы ди шушы хадис белән, шушы хәбәр белән кешеләрне ди. Пәйгамбер саллаллаху әйтте, юк ди. Ла тубаширхум ди. Юк ди, шатландырма ди, җиткермә ди моны ди кешеләргә ди. Чөнки ди өметләнеп ди изгелек кылудан, хәерлелек эшләүдән туктарга мөмкиннәр ди. Бу хадис инде әйткәнемчә Бухари һәм Муслим җыентығында килә, һәм һәрбер сүзгә инде туктап аңлатма биреп китербез шушы бик файдалы, бик зур әһәмияткә ия булган хадис турында инде. Иң беренче инде Муаз ибн Джабал инде безнең бик шундый югары дәрәҗәле сахаба була инде. Ул халал белән харамны, шушы фикх гыйлемен диек инде иң каты белүче сахаба була инде. Һәм аны Мәккәне ачкач Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям инде Мәккә шәһәренә кади буларак, муаллим, укытучы буларак инде җибәрә. Шундан соң инде хиҗри елда инде 9-нчы елда ул аны Йеменга шулай дәгъваткә инде кади хөкемен инде хөкемдар итеп Йемен иленә җибәрә. Һәм инде Муаз ибн Джабал шундый бик каты теге гыйлем иясе булганга инде, шундый дәрәҗәле булганга инде Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям да инде аны бик ярата торган була, һәм шундый инде бик зур васыятлар әйтә инде. Менә бу хадистә күренгәнчә дә инде. Һәм Муаз ибн Джабал әйтә, бер вакытта шулай дип Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям белән инде ишәк өстендә барганда да инде. Элек бит инде хәзерге шикелле машиналар, самолетлар булмаганнар. Кешеләр хайван өстендә йөргәннәр. Шулай бит инде диядә, атта, ишәктә инде. Онда ат инде ул самый теге иномарка булган инде, дия анда уртанчарак инде, һәм инде ишәк инде теге хәзерге көндә алсак теге Москвич, Копейка, Запорожец фикерләр булган инде. Бу күрсәтә Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям тыйнаклыгы турында. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям бит инде иң хәерле кеше бу дөньяда. Иң хәерле кешеләрнең берсе бу оялмаган, тыйнак булган инде. Шушы ишәккә дә утырып йөргән, шушы гади кешеләр белән инде
Без бит инде Запорожска копейкага утырсак уялабыз бит инде. Үзебез андый бик зур дәрәҗәле кеше булмасак та. Ләкин дөньяның иң хәерле пәйгамбәре, иң хәерле кешесе дөньяның шушы тыйнаклыгы турында күрсәтә. Ишәккә утырып йөргән гади кешеләр белән инде. Һәм шушы менә ишәктә икесе бергә барганнар, Муаз ибн Җабал белән шунда әйткән. Нәрсә дигән? Аллаһ Тәгаләнең кулларына булган хакын, бурычын беләсеңме ди. Һәм нәрсә дигән? Муаз ибн Җабал Аллаһ һәм аның Расулы белүчерәк ди инде. Галимнәр шушы хадистән нәрсә чыгаралар? Кеше әгәр дә берәр сорауга җавап белми икән, ул өлкәдә гыйлеме юк икән, ул әйтергә тиеш, ла әдри, мин белмим дип инде. Әгәр дә берәр сорау бирделәр, берәр хөкем буенча инде, берәр мәсьәлә буенча, аның ул өлкәдә инде гыйлеме җитеп бетми икән, яки ишетмәгән, белми икән, ул әйтергә тиеш инде, белмим дип инде. Чөнки әгәр дә инде белмәгәненә инде анда үзенчә инде карар чыгарып нәрсәләр булса әйтә икән, бу Аллаһ каршында инде зур гөнаһ алачак инде. Чөнки бу дин мәсьәләсенә кагыла инде, дин мәсьәләсендә. Чөнки дин мәсьәләсендә инде белмичә инде бер нәрсә дә әйтергә ярамый. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйткәнчә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәткәнчә, шул гыйлемне белсәк кенә без әйтергә тиешбез инде. Һәм иң хәерлесе инде Аллаһу алям дип әйтергә инде. Аллаһ белүче дип инде. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында сахабалар әйтә торган булганнар инде. Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үлгәч инде без әйтәбез, бары тик Аллаһ белүче дип инде. Чөнки бу иң яхшысы инде. Хаклыкта да Аллаһ һәрбер хөкемне, һәрбер эшне, һәрбер гыйлемне инде белүчерәк һәм белүче инде. Әгәр дә без белмичә гыйлемсез әйтәбез икән бер мәсьәлә турында, кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә сорыячак. Менә бу мәсьәләдә харамны халал дидең, халалны харам дидең. Ни өчен шулай дип әйттең? Мин бит аны халал иткәнем, син харам дип әйттең. Мин аны халал иткәнем, син аны харам дип әйттең. Синең ни хакың булды? Минем динемдә шундый хөкемнәр чыгарырга дип Аллаһ Тәгалә безне кыямәт көндә сорыячак. Шуңа күрә дин өлкәсендә белмичә сөйләргә ярамый. Һәм Имам Маликтан да шундый бер кисса килә. Ирак бер җирдән Имам Малик янына бер кеше килә. Имам Малик бит инде беләбез, Мәдинәдә иң зур галим булган. Аның үзенең мазхабы бар. Имам Малик инде бик көчле шундый галим булган, фақих, мухаддис. Бер кеше чит илдән инде килеп 40 сорау бирә, 40 мәсьәләдән сорый. Һәм Имам Малик шундый зур галим, үзенең мазхабы булган, әйме? Бары тик 4 сорауга гына җавап бирә. 4 сорауга уйлап карагыз. Зур галим кеше инде. Бездән сорасалар әле без 40-на гына түгел инде, арттырып тәстәригә 80-гә дә тутырыр ягында, үзебездән истәп сораулар тудырып. Имам Малик белмим ди. Һәм кешенең ачуыша, ничек инде ди, миссияда күпме җирләрдән дә килдем ди, ул вакытта бит әле әйткәнемчә машиналар, самолетлар юк. Алар җыяу йөриләр, кемгәдер анда утырып баралар анда. Караваннар белән анда йөриләр инде. Бер хадис өчен 1000 чакрым үтә торган булганнар. Шундый ерак җирдән килгән һәм ачуыша. Мин шундый ерак җирдән килдем, һәм Имам Малик миңа 4 сорауга гына җавап бирдеме ди. Менә син кая килдең? Шунда кайтта ди. Имам Малик бары тик 4 сорауга гына җавап бирә алды дип әйтте шул халкыңа ди. Уйлап карагыз, дини галимнәр уялып тормаганнар. Алар белмим, Аллаһу алям дип әйткәннәр. Шуңа күрә бу белмим дип әйтү бу үзе гыйлем диләр галимнәр. Гыйлемнең яртысы диләр. Чөнки бу белмим дип әйтү, монда бернинди дә уяла торган нәрсә юк. Кимчелек, кешене кимсетә торган, дәрәҗәсен төшерә торган сыйфат түгел. Бу әле белмим дип әйтсә, бу киресенчә кешенең тақвалыгына күрсәтә. Бу Аллаһ Тәгаләдән курка, белмичә инде сөйләми. Бу киресенчә дәрәҗә Аллаһ каршында. Шуңа күрә диндә инде шушы хадистән шушындай файдалар чыгардылар инде галимнәр. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә инде Куръанда да әйтә, Исра сүрәсенең 36-нчы аятында: "Ва ла тaqfu ma laysa laka bihi ilm" ди. Дәлилең, гыйлемең булмаган нәрсәгә иярмә ди. Ягъни дәлилең,
Гыйлемең булмаган нәрсәгә ярга ярамый, сөйләргә ярамый. Һәм шулай А'раф сүрәсенең 33-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ан тaqulu аля Аллаһи ма ла та'ламун" ди. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ди, Аллаһ хакында ди, белмәгәнне сөйләүне ди харам кылды ди. Аллаһ Тааля турында, аның дине турында инде гыйлемсез сөйләүне харам кылды ди. Шушы аятта инде күрсәтелә. Һәм шушы аят һәм бүтән аятларда бар, күзләребез, авызларыбыз, колакларыбыз, һәрбер агъзалар җавап бирәчәкләр ди. Нәрсә эшләде, нәрсә әйтте, нәрсә сөйләде, нәрсә тыңлады ди. Шуңа күрә белмичә сөйләргә ярамый инде. Һәм инде бу турыда инде тагын аятлар, хадислар бар инде. Һәм тагын бер аят бар. Лiyudillin nas bighayri ilm ди. Кайбер кешеләр ди инде, кешеләрне адаштыру өчен ди, гыйлемсез ди, төрле хөкемнәр, төрле инде уйдырмалар уйланып чыгарып инде Аллаһ динендә сөйлиләр ди, кешене адаштыру өчен инде ди. Бу Кур'анда Аллаһ Субханаһу Тааля шушы аятын әйтә. Кешеләрне адаштырыр өчен гыйлемсез сөйлиләр ди инде. Һәм безгә инде менә моннан сакланырга кирәк, бары тик белгәнебезне генә сөйләргә, ирештерергә кирәк инде. Белмәсәбез, белмим дип әйтергә кирәк инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән: "Хаккуллаху алал ибад." Кулларына карата ди, Аллаһның инде бурычы, хакы ди, нәрсә ди? Ан я'будуху ва ла кулларның ди, Аллаһка карата бурычы, ягъни безнең адәм балаларының, кешеләрнең инде Аллаһ Тәгаләгә карата хакыбыз, бурычыбыз. Ул нәрсә ди? Ан я'будуху ва ла юшрику бихи шай'a ди. Аллаһның бер үзенә генә гыйбадат кылу һәм аңа тиңдәшлек кылмау менә безнең бурыч булып тора. Обязанность диябез инде русча әйткәндә инде. Безнең бит һәрберебезнең кемгәдер карата бурычларыбыз, хакларыбыз бар. Һәм инде алар турында да хәзер сөйләп китербез Аллаһ Тәгалә аятлары буенча инде. Менә бу иң беренче инде безнең өстебездә инде бурыч булып тора Аллаһ Тәгаләгә бер үзенә генә итагать итү, гыйбадат кылу. Һәм бер кемне дә инде тиңдәшлек кылмау. Һәм безнең максатыбыз да Зарiyat сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун" ди. Мин кешеләрне һәм җиннәрне бары тик миңа гына гыйбадат кылыр өчен яраттым ди. Ягъни менә безнең төп бурычыбыз инде, төп хакыбыз Аллаһ Тәгаләгә карата инде ул аның инде аңа гына инде гыйбадат кылу була инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы хакларны, бурычларны санаганда Ниса сүрәсендә әйтә, 36-нчы аятында шушы хукукларны, бурычларны санап киткәндә: "Вa'будуллаһ ва ла тушрику бихи шай'a" ди. Аллаһка гына гыйбадат кылыгыз һәм аңа инде тиңдәшлек кылмагыз ди. Бу беренче хак булып тора безнең бурычыбыз. Икенче хак нәрсә? "Ва бил валидейни ихсана" ди. Һәм әти-әниләрегезгә инде изгелек кылыгыз ди. Аллаһ хакыннан соң икенче бурычыбыз, икенче хакыбыз әти-әниләр хакы. Әти-әниләр бурычы безнең үстә булып тора инде. Өченче хак нәрсә? Бурычыбыз, кемнәргә каратабыз, яхшылык кылырга тиешбез, бурычлыбыз. "Ва бизул курба", ягъни туганнарыбызга. Өченче хак инде, өченче баскыч диек инде. Өченче урында тора безнең туганнар. Туганнарыбызга карата үзебезнең бурычларыбыз бар, аларга карата изгелек кылырга тиешбез, аларны кайгыртырга тиешбез. Дүртенчесе нәрсә? Ятимнәр вал ятама ди. Әгәр дә безнең тирәдә ятимнәр бар икән, ятимнәр яшиләр икән, ятим ул кем? Бәлигатькә җиткәнче бер баланың әтисе үлә икән, ул ятим санала. Мәсәлән, бәлиг яшькә җиткәнче бер бала яши икән, кыз малайма аның әтисе үлеп китә икән, инде ул ятим санала. Без аңа инде бурыч булып тора ярдәм итәргә инде, изгелек кылырга инде, мохтаҗлыгында ярдәм күрсәтергә. Вал масакин. Шуннан соң ничәнче, 5нче име? Мискиннәр, факирләр ди. Ягъни мохтаҗ кешеләр инде. Безнең тирәбездә бар икән шундый мохтаҗлар инде, факирләр, мискиннәр, без аларга шулай изгелек кылырга, ярдәм итәргә тиешбез. Ва джари зил курба ди. Һәм туган булган күршеләребез ди инде.
Бу безнең шулай ук үстебездә бурыч булып тора. Вал джарил джунуби, һәм күршеләребез ди. Бу күршеләребез шулай ук безнең аларга карата бурычыбыз, хакларыбыз бар инде. Шу яхшылык кылу инде, изгелек кылу. Ва сахибу биҗанби, һәм инде кардәшләребез, дусларыбыз. Ва ибн сабил, ягъни юлчылар ди. Ва ма малакат әйманукум, ягъни хезмәтчеләребез. Менә бу санап кителгән 10 хак. Аллаһ хакы иң беренче, аннары әтияни хакы, туганнар хакы, ятимнәр хакы, мискиннәр, мохтаҗлар хакы име, туган булган күршеләр хакы, шуннан соң күршеләр, туган булмаган күршеләр хакы инде. Аннары кардәшләр, дуслар, юлчылар, мусафирлар хакы һәм хезмәтчеләр инде, безнең аста булган эшчеләр инде. Монысы инде күбрәк теге ни хуҗа, начальство кешеләргә кагыла инде. Бу 10 хакыбыз булып тора инде. Менә монда иң беренче инде Аллаһ хакын алабыз. Безнең монда инде бүгенге тема Аллаһ хакы турында инде. Теге хаклар турында инде икенче сөйләшербез. Менә монда иң беренче хак, менә шушы аятта да әйтелә: "Вa'будуллаһ ва ла тушрику биһи шай'a". Менә бу аяттан, бу хадистан нәрсә аңлашыла? Күп кешеләр инде аңлап бетерми, гыйлем җитмәү аркасында Аллаһка ди гыйбадат кылыгыз һәм тиңдәшлек кылмагыз ди. Менә бу бик мөһим нәрсә. Кеше Аллаһка гыйбадат кыла ала, шулаймы? Аллаһка гыйбадат кылам ди, Аллаһка итагать итә. Әмма шул вакытта инде бүтән нәрсәләргә дә итагать итәргә, бүтән нәрсәгә буйсынырга, бүтән нәрсәгә табынырга, бүтән нәрсәгә инде гыйбадат кылырга мөмкин. Менә бу Аллаһның хакын үтәми шушы кеше. Ул үзен мусульманга санап йөрсә дә. Шуңа күрә шарт булып тора. Нәрсә ди? Аллаһка гыйбадат кылыгыз һәм аңа беркемне дә тиңләмәгез ди. Без Аллаһка итагать итәбез икән, гыйбадат кылабыз икән, аны беркемне дә бер илаһ белән тиңләргә бер дәрәҗәдә инде куярга тиеш түгелбез. Аллаһка гыйбадат кылам дип алындык икән, калган илаһларга инде берни сихерчеләр дә түгел, берни изгеләштергән кешеләр дә түгел, анда төрле гороскоплар да түгел, әле ни хурафатлар да түгел. Берсенә дә инде без гыйбадат кылырга, аның белән калбыбызны бәйләргә тиеш түгелбез. Чөнки бу инде безнең шартыбыз булып тора инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай Каф сүрәсендә әйтә, 110 аятында: "Фәмән кана ярҗу лиқа раббихи фәльяъмал амалан салихан ва ла юшрик би'ибадатихи раббихи ахада". Кем ди Раббысы белән шырашырга тели ди, ул ди изге гамәлләр кылсын ди. Һәм беркемне дә ди, менә монда карагыз, беркемне дә ди. Пәйгамбәрләр дә түгел, фәрештәләр дә түгел, бар бит шундыйлар. Пәйгамбәрләргә табынып йөрүчеләр, фәрештәләргә табынып йөрүчеләр, кешеләрне изгеләштереп табынып йөрүчеләр. Әмма ләкин бу аят шуны юкка чыгара. Беркемне дә ди, гыйбадатта беркемне дә Аллаһка тиңдәш кылмасын ди. Монда беркемне дә әхәдә ди. Монда Аллаһ Тааля иң яраткан бәндәләренә дә гыйбадат кылырга ярамый. Ул фәрештәләр булсын, пәйгамбәрләр булсын, бу Аллаһның иң яраткан куллары диек инде. Чөнки пәйгамбәрләр бит инде шушы динне ирештерделәр, иң яраткан куллары булды. Шулаймы? Әмма ләкин аларга да гыйбадат кылырга ярамый. Чөнки беркемгә дә инде гыйбадат кылу ярамый. Һәм менә бу Аллаһка тиңдәшлек кылу, Аллаһ белән бер рәттән бүтән илаһларга, путларга табыну, ул безнең гамәлебезне юкка чыгара. Моңа дәлил булып тора Зумар сүрәсе 65 аяты: "Лаин ашракта ла яхбитанна амалука ва ла такунанна минал хасирин". Әгәр дә Аллаһка да тиңдәшлек кылсаң ди, берәр илаһны, берәр путны тиңләсәң ди Аллаһ белән, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләгә дә намаз укыйсың син 5 вакытна, шул ук берәр кешене изгеләштереп яки берәр мәетне анда берәр каберлекне изгеләштереп, шушы каберлеккә барып, аңа да гыйбадат кыласың икән, аңа мөрәҗәгать итеп дуа сорыйсың икән, аның ризалыгы өчен, шушы мәетне ризалыгы өчен алыйм әле дип курбан чаласың икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? "Лияхбитанна амалука", бите гамәлеңне юкка чыгарам ди. Һәм ахыр шиктә ди, нәрсә ди? Ахыр шиктә ди, хәсрәттә булачаксың ди. Бу дәлил булып тора. Аллаһ белән берәр илаһны, берәр путны без тиңлибез икән гыйбадәттә, нәрсә генә булмасын, дугадамы ул, курбан чалудамы ул, анда берәр изге гамәлне аңа багышлаудамы ул, өметләнүдәме,
Сораудамы, куркудамы, тәвәккәл кылудамы инде Аллаһ Тәгалә бөтен шушы гамәлне инде юкка чыгарады инде. Һәм безнең бит гыйбадәт кабул булуыбызның да ике шарты бар. Ул нәрсә? Иң беренчесе ихласлык булырга тиеш. Шушы Аллаһ ризалыгы өчен генә булырга тиеш. Әгәр дә бүтән иләх ризалыгы өчен, берәр кеше ризалыгы өчен булса, кешедән куркып эшләнсә, Аллаһ Тәгалә кабул итмәй, чөнки иң беренче шарт ул ихласлык булырга тиеш. Икенче шарты инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең инде сөннәтенә муафиq булырга тиеш. Һәм бу шәһадәт кәлимәсе дә бар бит. Ла илаһа. Ла ул инкар итү бөтен илаһларны, бөтен путларны. Илляллаһ без исбатлыйбыз Аллаһ Тәгалә генә хакыйкый илаһ дип. Менә шушы аят әйттек бит. Ваъбудуллаһа, Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз, ягъни Аллаһтан хакыйкый илаһ дип алабыз. Вала тушрику бихи шай'a. Һәм бер кемне дә тиңдәш итмәйбез. Ягъни бөтен илаһны инде инкар итәбез, кабул итмәйбез. Менә бу ла илаһа илляллаһ та шуны аңлата. Ла илаһа. Инкар итәбез бөтен путларны, бөтен илаһларны гыйбадәт кыла торган, бөтен батыл ялган нәрсәләрне инкар итәбез, кабул итмәйбез. Һәм илляллаһ дибез, исбатлыйбыз Аллаһ Тәгалә генә хакыйкый илаһ, аңа гына гыйбадәт кылырга тиешлебез дип. Һәм нәрсә дибез? Ашһаду ан ла илаһа илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ. Мухаммад расулуллаһ нәрсә дигән сүз? Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям инде аның илчесе һәм кулы, ягъни шушы гыйбадәтне беренче нинде әйттек бит, ашһаду ан ла илаһа илляллаһ. Аллаһ Тәгаләне хакыйкый илаһ, аңа гына гыйбадәт кылам дип әйтәбез бит. Шушы гыйбадәтне кылабыз, ничек итеп? Ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ. Ничек Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәллям өйрәтте. Бу икенче, шушы шәһадәт кәлимәсенең икенче яртысы Мухаммад расулуллаһ шуны аңлата. Ягъни Мухаммад расулуллаһ дигәч, шаһидлек биргәч, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәллям дигәч, biz инде шаһидлек бирәбез, гыйбадәтне кылабыз, ничек Пәйгамбәрбез безгә өйрәтте. Менә шулай дигән сүз шәһадәт кәлимәсен әйтү. Ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ дигәч, без шаһидлек бирәбез, эй Раббым бер Аллаһ, сиңа без табыначакбыз, гыйбадәт кылачакбыз, ничек синең Пәйгамбәрең безгә өйрәтеп калдырды. Менә гыйбадәт ничек кылынырга тиеш. Әгәр дә без инде кылабыз икән гыйбадәтне бүтән төрле, үзебез уйлап чыгарып анда, бүтән кешечә анда календарда язганча, газеттә язганча, телевизордан сөйләгәнчә анда һәр кеше үз акылы белән аңлый да, аха шулайдыр әле бу, булай эшләсәң хәерлерәктер дип, без инде гыйбадәтне кылабыз, ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ дип түгел. Ашһаду анна би нафси, ягъни минем нәфсем ничек теләде, шулай гыйбадәт кылдым килеп чыга. Безнең шәһадәтебез дөрес булмый. Шуңа күрә гыйбадәт кылганда, шушы ике шарт үтәлгәндә генә гыйбадәтебез кабул була. Беренче шарт ихласлык, Аллаһ өчен генә булырга тиеш. Бүтән бер кем өчен дә, бер илаһ өчен дә булырга тиеш түгел. Икенче шарты нәрсә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям күрсәткәнчә генә гыйбадәт булырга тиеш. Шул вакытта гына безнең гамәл гыйбадәтләребез кабул булачак. Аллаһ Тәгалә бездән инде кабул итәчәк. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллям нәрсә диде? Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә, "Ман ахдаса фи амрина ма лайса минху фахуа раддун" диде. Кем безнең әмребезгә, шушы безнең динебезгә бер яңалык кертә икән, ул кире кагылачак, кабул булмаячак диде. Бу инде дәлил булып тора шушы икенче шартка инде. Һәм нинди генә изге ният белән инде без эшләмәсәк тә бар бит, кайбер кеше теге диндә әзрәк артыклык кыла башлый да, инде әйтәсең, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллям бит инде моны эшләмәгән, нишләп эшлисең? Мин бит инде теге ниятем изгелектә бит инде, мин бит инде яхшы гамәл генә эшлим бит инде, дуа кылам, шундый анда бүтән төрле гыйбадәт кылам инде. Мәсәлән, алыйк намаз буенча инде. Мәсәлән, ясту намазын укыдык бит инде. Әйдә, әле вакыт бар, йокларга әле иртәрәк, 4 ракат фарыз түгел, анда 8 ракат фарыз итик яки 6 ракат фарыз итик. Нишләп бит яхшы бит инде. Кур'ан укыйбыз, зикр әйтәбез. Анда 33 тапкыр субханалла әйтмәйбез, анда 300 тапкыр субханалла әйтәбез, 300 тапкыр альхамдулилла әйтәбез, 300 тапкыр Аллаһу акбар әйтәбез. Нишләп зикр бит яхшы бит инде. Ниятебез бит изгедә. Нәрсә булган инде моңа? Әмма ләкин нәрсә ди? Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллям, "Ман ахдаса фи амрина" ди. Кем безнең әмребезгә, динебезгә инде артыклык кертсә дә, ул кабул ителмәде. Чөнки барлык хәерлелекне Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллям белә. Һәм икенче дә дәлил бар, Бухари җыентыгында килә. Шулай сахабалар килеп Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллям турында, аның гыйбадәте турында, аның хатыннарыннан сорый торган булганнар инде. Һәм аның хатыннары әйтәләр теге, ничек итеп ул күп итеп ураза тота, ничек итеп күп итеп
Түнгі намазлар оқый, һәм бик сахабалар инде гаҗәпләнә инде, әйтә башлыйлар. Миндә дә төннәрен йокламаячакмын, төне буе намаз укып чыгачакмын инде. Икенчесе әйтә, миндә дә теге көне буе ураза тотачакмын инде. Бер көндә ураза тотмыйча калдырмын инде. Өченчесе әйтә, миндә дә өйләнмәячакмын ди. Көне төне буе гыйбадәткә багышлым инде. Һәм инде шушы сахабаларның, шу кардәшләрнең инде сүзе Пәйгамбер саллаллаһу ирешкәч, аның бик каты ачуы чыга. Һәм әйтә, нәрсә ди? Мин ди төнен йоклыйм, һәм мине күпмесендер инде намаз укыйм ди. Мин ди уразада тотам, көннәрен инде ифтарда кылам, ягъни ашамыйча йөрим ди. Мин ди хатын-кызларга да өйләнәм ди. Һәм инде гыйбадәттә кылам ди. Һәм кем минем шушы сөннәтемә инде каршы килә ди, минем сөннәтемнән бармый ди инде, ул бездән түгел ди инде. Шуңа күрә менә бу шулай диндә артыклык кылу, менә ничек бу шушы хадистә кыла. Менә бөтенсенең бит нияте изгедә, шулай бит. Шулай әйтә бит, көне буе ураза тотам ди. Бу бит изге гамәл. Ничек инде тыйып була кешене уразаны тотудан. Мин бер көнне калдырмыйча ураза тотачакмын. Яки ләкин Пәйгамбер саллаллаһу бит инкар итте. Мин ди көннәрен инде ураза тотам ди. Инде кайбер вакыт инде кайбер көннәрен ураза тотмыйм ди. Икенчесе әйтте, мин төне буе намаз укыячакмын, йокламыйм ди. Бу бит яхшы гамәл. Әмма ләкин Пәйгамбер саллаллаһу бит ачуы чыкты. Мин ди кайбер төннәрне йоклыйм ди, кайбер төннәрне намаз укыйм ди. Берсе әйтә, мин ди өйләнмим ди. Чөнки өйләнгәч инде төрле теге мәшәкатьләре туа бит инде. Гыйбадәткә вакыты әзрәк кала. Бирәктә төндә намазга тора алмаска мөмкин, Кур'ан укый алмаска мөмкин. Шуңа күрә әйтә, өйләнмим ди. Әмма ләкин нәрсә Пәйгамбер, мин өйләнәм дә ди. Бөтенесенең бит нияте изгелектә, яхшылык эшләргә теләдер. Әмма ләкин нәрсә диде? Кем минем сөннәтемнән инде сөннәте буенча бармады, ул инде миңа каршы килде дә, һәм миннән инде минем юлымнан булмаячак диде инде. Һәм шуңа күрә әле теге ниятнең яхшылыгы гына җитми. Пәйгамбер саллаллаһу юлыннан булырга тиеш инде. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу дәвам итеп әйтә: "Ва хаккул ибад аля Аллаһ ан ла ю'аззаб ман ла юшрик бихи шай'а." Һәм инде Аллаһка карата да инде кулларының Аллаһның инде бурычы ди, кулларына карата инде Аллаһ Тәала үзенә шундый бурыч алган инде, шундый хак алган кулларына карата, адәм балаларына карата, кешеләргә карата инде. Әгәр дә шушы куллары, адәм балалары аңа тиңдәшлек кылмыйча, бер үзенә генә инде гыйбадәт кылып яши икән, ул аны инде газапламаячак ди инде. Газапламаячак ди. Һәм менә бу Аллаһ субхана ва тааля инде үзенә шундый бурыч алган инде, бер кешене дә бит инде Аллаһ Тааляны йөкли алмый. Аллаһ Тааля өстендә шундый бурыч була дип. Аллаһ Тааля үзе алган инде үзенә шундый бурычны инде. Һәм менә бу күрсәтә инде шушы Аллаһты тиңдәшлек кылудан инде ерак була икән, сәламәт була икән, Аллаһның газабыннан имин булачак инде. Әмма ләкин кем инде шушы гыйбадәтен пычратты икән инде, гыйбадәтенә шушы куркыныч ширне, шушы Аллаһны тиңләү, шушы ширк дигәндә гыйбадәт белән бутады икән инде, бу вакытта инде Аллаһ сакласын инде, Аллаһ субхана ва тааляның инде газабы булачак инде. Әмма дә ләкин Аллаһ субхана ва тааля шушы бер үзенә генә гыйбадәт кылучы бәндәсен ул кыямәт көнендә инде калган гынахларын инде тили икән гафу итә. Мәсәлән, Аллаһның бер үзенә генә гыйбадәт кылып яшәгән, әмма дә ләкин кайбер мәсьәләләрдә инде хаталанган гынахлар кылган. Аллаһ сакласын тегәндә кешене рәнҗеткән булырга мөмкин, урлаган булырга мөмкин, анда бүтән төрле гамәлләр. Әмма ләкин тиңдәшлек кылмаса, кыямәт көндә тили икән Аллаһ Тааля бите шушы гынахларын инде гафу итеп җәннәткә кертә ала. Яки шушы эшләгән гынахларыннан арынганчы, чистаранганчы, чөнки җәннәткә керә саф чиста бәндәләр генә. Ул аны инде күпмедер мигдарга җәһәннәмгә кертеп ала. Шушы чистартыр өчен, шушы гынахларыннан арындырыр өчен газаплап ала. Иң куркыныч, әгәр дә кеше Аллаһка тиңдәшлек кылган булса, Аллаһка ширк аткан булса, ниндидер иләх белән бер дәрәҗәгә куйган булса Аллаһ Тааляны, һәм тәүбә кылмыйча үлеп китсә, Аллаһ сакласын, моның инде мәңгелек урыны җәһәннәм була инде.
Бу сүзләргә дәлил инде Алла субхanahu ва тааляның Ниса сүрәсендәге 48-нче аят. Алла субхanahu ва тааля әйтә: "Инналлаха ла яхфиру ан юшрака бих". Дөрестлектә ди Алла субхanahu ва тааля ди үзенә тиңдәшлек кылуны, үзенә ширк кылуны, үзенә бер тигез тиңләүне бүтән илаһ белән кичерми ди, гафу итми ди. Әмма ләкин нәрсә ди? "Ва яхфиру ма дуна залика лиман яша" ди. Әмма ләкин калган гынахларны ди, шушы ширктан башка, тиңләүдән башка калган гынахларны кемгә тели ди, ул аны гафу итә ди инде. Бу дәлил булып тора. Аллаһ Тәала инде кичерми, гафу итми ди, шушы үзенә тиңдәшлек кылганны инде. Әмма ләкин кеше Аллаһ теге гыйлемсезлек аркасында тиңдәшлек кылды икән, тиңләде икән Аллаһтан бүтән бер илаһ белән, һәм аңлап алгач тәүбәгә килде, гафу итте икән, бу вакытта Аллаһ Тәала кичерә. Монда инде проблема юк. Монда кай вакытта шундый куркыныч туа, әгәр дә кеше шундый халәттә үлеп китсә, менә бу вакытта Аллаһ Тәала кичерми, мәңгелек җәһәннәмгә кертә инде. Әмма ләкин белмичә кылып, аннары тәүбәләр килеп, инде Аллаһның бер үзенә генә гыйбадәт кылып яшәде икән, Аллаһ Тәала инде һичшиксез монда кешене җәннәткә кертәчәк. Гынахлары булса инде тили икән, кыямәт көндә гафу итеп җәннәткә кертә, яки инде шушы гынахларыннан арындырыр өчен җәһәннәмгә кирип газаплап ала да, күпмедер вакыт инде аннары кире җәннәткә кертә. Кем инде шушы ширк кылып, тиңдәшлек кылып үлсә инде, ул инде мәңгелек җәһәннәмдә булачак инде. Шуңа күрә менә бу безнең Аллаһның бер үзенә гыйбадәт кылу безне коткарып кала, нәрсә инде шушы Аллаһның газабыннан, мәңгелек җәһәннәмдән инде. Һәм шушы Аллаһка тиңдәшлек кылу ул иң зур zulmларның берсе инде. Без бит әйттек, бурыч хак дидек. Менә шушы бурычны, хакны буза торган иң зур zulmлык инде ул шушы Аллаһ Тәаләгә инде тиңдәшлек кылу. Чөнки Лукман сүрәсендә дә әйтәч, инна ширка ла зульмун азим ди. Дөрестлектә ди шушы тиңдәшлек кылу иң зур zulmлыкларның берсе ди инде. Һәм шуннан соң инде Муаз ибн Җабал әйтә: "Я Расулуллаһ ди, Аллаһның илчесе ди, аля убаширун нас ди, ягъни шушы хәбәр белән кешеләрне шатландырыйммы ди?" Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә ди? Ла тубаширухум фаттакилу ди. Шатландырма ди, чөнки шуңа гына өметләнеп ди, гыйбадәт кылудан, изгелек кылудан туктарга мөмкиннәр ди. Ягъни нәрсә дигән сүз инде? Пәйгамбер саллаллаһу инде шушы хадисне ишетсә инде кешеләр өметкә генә таянып, теге гынахларга җиңел карарга мөмкиннәр инде. Аллаһ Тәалә тиңдәшлек кылмасын, Аллаһ Тәалә газапламаячак дип инде гынахка чумырга мөмкиннәр. Мин бер Аллаһка гына гыйбадәт кылам, әмма ләкин анда инде Алла сакласын теге урларга да мөмкин, зина да кылырга мөмкин, анда хәмер дә эчәргә мөмкин, кешене дә рәнҗетергә мөмкин, һәм башка төрле гынахлар кылам. Чөнки Аллаһ Тәалә бит вәгъдә бирде, газапламыйм дип, әмма ләкин тиңдәшлек кылмыйм дип. Пәйгамбер шуннан курка, кешеләр шушы хадискә инде өметләнеп, инде шушы изгелек кылудан качып, гынахка чумырлар дип инде әйтә инде Муаз ибн Җабалгә инде. Һәм инде әмма ләкин Муаз ибн Җабал үләр алдыннан инде Аллаһ Тәаләдән куркып, гыйлемне яшереп калмас өчен инде үләр алдыннан шушы хадисне инде хәбәр итеп калдыра инде. Һәм бу хадистан шулай галимнәр нинди файда чыгардылар? Пәйгамбер саллаллаһу әйтте бит, әйтмә кешеләргә дип. Кайбер вакытта, кайбер гыйлемне, кайбер мәсьәләне инде яшереп калдыру рөхсәт ителгән. Мәсәлән, фитнә чыкмасын өчен, төрле тавыш чыкмасын өчен, ыгызыгы чыкмасын өчен кешенең теге дәрәҗәсе дигәнне гыйльми халаты кабул итә алмый икән, кайбер мәсьәләне хак булса да инде күпмедер микъдарда шушы гыйлемне инде яшереп сөйләмичә торырга кирәк инде. Менә монда да күпмедер вакыт бит инде Муаз ибн Җабал яшереп торган, сөйләмәгән, әмма ләкин вакыты җиткәч инде ул аны сөйләгән, җиткергән инде. Күрә галимнәр шундый файда чыгаралар. Әгәр дә синең шушы әйткән хаклыгын да кеше арасында инде тавыш чыгара икән инде, күпмедер микъдарда инде шушы кешеләр шушы дәрәҗәгә ирешкәнчә, аңлаганча хәтлек шушы гыйлемне инде әйтмичә яшереп торырга кирәк инде. Монда карала, теге һәрбер кешегә инде теге русча әйтсәк свой подход инде. Ничек була инде? Индивидуальный инде.
Шуңа күрә кайбер кешегә бит инде менә монда да өмет бит инде, кайбер кешегә йомшак итеп, шушы өметін уятырга кирәк. Ул шуның белән эшләп китә, теге шөкер итеп, өметләнеп инде. Кайбер кешене киресенчә куркытырга кирәк, куркытсаң гына ул эшләп китә. Ләкин шушы өмет анда йомшаклык белән инсан кабул итмәй. Ләкин куркытып җибәрсәң, Аллаһ Тәгаләнең газабы белән анда, Аллаһ Тәгаләнең шушы бәла казалары белән ул киресенчә эшләп китәргә, изгелекләр кылырга, Аллаһка гыйбадәткә ашкынырга мөмкин. Шуңа күрә монда һәрбер кешегә үзенең теге давасы инде. Кемгәдер укол кирәк, кемгәдер инде бер кичкенә генә дару да җитә инде. Менә бу хадистән инде галимнәр шундый файда чыгаралар инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде безгә тауфик бирсен, шушы хадис белән, шушы хадискә түгел, монда әйтелгән аятлар белән инде гамәл кылырга, һәр барчабызга да инде шушы Аллаһ Тәгаләнең инде бурычын, хакын үтәп яшәргә язсын, шушы хакын, бурычын бозырга язмасын бер-беребезгә да инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде шушы үзенә генә гыйбадәт кылучылардан кылсын, аңа тиңдәшлек кылудан ерак кылсын, һәм инде Аллаһның газабыннан ерак булып, аның җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.